шоуының дәрежесі қанағатландырамы ол сізні нендерек мына рус эстрадасына якын битен шоу деген аңсы да керек эми рус эстрадасына мен калса орус эстрадасы менен чагыштырырга керекмидир? Әлбәттә иртә. Нишләп иртә? Ул барыбер кешеләрдән тора. Безнең татар эстрадасы миңа калса соңга кала, чөнки менә безнең кешеләребез, безнең артистларыбыз үзләре курка. Нидер адым ясарга, нәрсәдер күрсәтергә, кешедән курка, сүздән курка, гайбәттән курка. Моны кисәм, минем турда сөйләрләр инде. Була. Шуңа күрә без шул бер дәрәҗәдә басып торабыз. Үсмибез дә, төшмибез дә. Фольклор ничек килгән, шул безнең 50 ел эчендә шул аранжировкалар гына үзгәргәндер. Менә бит яңа юнәлешләр барлыкка килгән. Анысы шулай, әкрен-әкрен, әлбәттә. Байыта дип уйлыйсызмы, или киресенчә артка тарта дип уйлыйсызмы? Юк, артка тартмый, әлбәттә. Артка тартмый. Җырчылар хәзер барыбер ничектер бик күп җырчы диләр, тулган диләр, ләкин һәрбер кешенең үзенең тамашачысы бар. Кемдер сине тыңлый, кемдер бүтән, кемдер рэп, кемдер төрле стилистикалар бит хәзер. Шуңа күрә җырчылар булырга тиеш ул. Кызык та булмый шул бер 10 кешене генә тыңлап торып булмый бит, шулай бит. Шуңа күрә булырга тиеш. Миңа калса һәм һәрбер җырчы хәзер инде ничектер курыкмый башладылар. Менә элегрәк бер 3-4 ел элек инде безне менә моны кимә, ярамас, тегене кимә, булай итмә дип ничектер тукталып та каладыр. Хәзер карап торасың, нәрсә генә кимиләр, нинди генә образлар уйлап тапмыйлар. Һәм миңа калса ул супер. Шулай булырга тиеш тә. Аерылып торырга тиеш һәрбер җырчы. Була алмый ул кемнедер моның белән чагыштыра башлар, бу җырчы белән бу җырчы менә кем әйбәтрәк. Дөрес әйбер түгел ул. Һәрбер җырчының үз тавышы, үз стиле. Кайбер вакытны чагыштырып булмый. Кирәкми дә ул чагыштырырга. Һәрбер кеше үзе индивидуаль булып калса, ул вакытта ул күтәреләчәк. Ә берәр кешегә ошаса, ул күтәрелмәячәк.